Бүген инде һава шартларының менә кисәк кенә түбәнәю сәбәпле, без инде түбән классларда, беренче, тугызынчы классларда укуларны инде балаларга килмәскә тәкъдим ителде. Ләкин инде ата-аналар әгәр дә инде балаларны китерәләр икән, без инде аларны укытабыз. Әлбәттә, бүгенге көндә безнең 765 бала. Бүген мәктәпкә безнең 207 бала укырга килде. Төрле кайбер классларда инде укучылар гел юк дип әйтергә мөмкиннәр. Мөмкин. Кайсы класста бишәр, 15 укучы да бар. Килгән балаларны без инде әлбәттә барысын да укытабыз. Ә менә ерак авыллар бар безнең, Куян, Аеш, Кәскәй авылларыннан автобуста инде бүген йөрмәү сәбәпле шушы авыллардагы балалар һәм өйдә калган балаларны инде без дистант формада укуны оештырабыз. Ягъни укытучылар, фән ияләре балалар белән элемтәгә чыгып инде аларга биремнәр бирәчәкләр, төрле социаль челтәрләрне кулланып без укуны дәвам итәбез. Ә 10-11 класс укучылары инде безнең инде бүген укырга алар килделәр.